Ахунов 11 яшьтә, ул Фәнис Яруллинның «Горур булыйк» дигән шигырен укыячак. Нурга юл бирегез. Горур булыйк. Мескендән бик әле горур булыйк. Горур булырга ни җитә? Сокланабыз бит без бөркеткә дә, Ышсагына күктә, биектә. Син бит халкым, бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа мескенлек. Дошманнарым хөрмәт итсәм дисәм, горурлыгым итсәм өстенлек. Матур халык бит без, батыр халык. Күпме исәләр дә халыктыр. Милләт үлми, горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Яшереп якынмыйча йөрәкләрдә никадәрле гайрәт, көч бары. Яшик җирдә бер дә кимсенмичә, башны биек тотып, татарым,